Yol üstündeki taş. Әкият. Бар иде ди, юк иде ди, дөнья йөзендә иптәш Фәләнов дигән бер бик әйбәт кеше. Зур гына бер урында начальник иде ди. Бер дә бер көнне Шуртанның буйрыгы белән кыя таудан зур бер таш умырылып төшеп, бик тә кирәкле бер юлның өстенә аркылы ятмасынмы? Көтелмәгән хәлне тикшереп, ашыгыч чара күрү өчен иптәш Фәләнов җыелыш җыйдырды. Таш төшү уңае белән оешма каршына килеп баскан бурычлар дигән темага доклад ясау өчен сүз аның үзенә бирелде. Менә иптәш Фәләнов стаканнан кылт-кылт суйытты да, машинада баскан докладны укырга тотынды. Сәгать ярым буена дәвам иткән бу докладында ташны алып ыргытуның файдасы, ыргытмауның зыяны хакында бәйнә-бәйнә сөйләгәннән соң, ул стакан төбендәге суны эчеп бетереп, булай диде: "Иптәшләр, халык бездән көтә. Без халыкның ышанычын әлбәттә акларбыз. Һәм бу каһәр суккан ташны юл өстеннән алып ташларбыз." Кызып-кызып фикер алышканнан соң, дилбегә буе резолюция кабул иттеләр. Резолюциядә дә алып ташлауның файдасы, ташламауның зыяны хакында әйтеп, соңгы 27нче пунктның ахырында бу эштә барыгыз да актив катнашыгыз дигән кайнар чакыру да өстәлгән иде. Резолюцияне бер тавыштан кабул иткәч, зур эш башкардык дип сөенешеп, иләренә таралдылар. Күпмедер вакыт үткәннән соң барып карасалар, теге каһәр төшәсе таш һаман үз урынында ята. Инде мүкләнеп бетә язган. Яңадан ашыгып җыелыш җыйдылар. Тагын иптәш Фәләнов доклад ясап, бер стакан суны эчеп бетерде. Тагын сәгать ярым буенча җыелыш ташны алып ыргытуның файдасы, ыргытмауның зарары турында тыңлап утырды. Докладның ахырында иптәш Фәләнов кысып китеп, "Оят безгә, иптәшләр", дип, трибунага йодрыгы белән сукты. "Сөйлибез, резолюцияләр кабул итәбез, ә шул ташны алып ыргыта алмыйбыз." Доклад буенча сөйләргә теләүчеләрдән 19нчы кеше сикереп торды да булай диде: "Мин, иптәшләр, конкрет тәкъдим кертәм. Ташны куптарып ташлауның файдасын истә тотып, 3 кешедән комиссия төзергә кирәк. Барып, тикшереп кайтсыннар да, оешма исеменә доклад язсыннар. Куптарып ыргыту өчен нинди конкрет чаралар кирәк булачак икән?" Җыелыштагылар: "Менә ичмасам бу эш булачак. Аты юкса сөйләшәбез, киңәшәбез, конкрет бер чарада күрмибез", диештеләр. Комиссиягә 3 ай вакыт бирелде. Шул вакыт эчендә ул ташның хәлен өйрәнеп, докладны язып бирергә тиеш иде. Ничә ай үткәндер, анысы билгесез. Бер дә бер көнне таш мәсьәләсе тагын оешма каршына кабыргасы белән килеп басты. Бәлки басмаганда булыр иде. Бер начальник төнне белән шуннан узып барганда ташка бәрелеп, башындагы бүреге чөп төшкәч, ташны һаман алмаган өчен буларны бик каты тиргәп ташлаган. Иптәш Фәләнов инде бу ишмадан киткән булган. Аның урынына Түгәневне куйганнар. Ул яңа кеше таш вакыйгасын белми икән. Шунда бер кешенең кинәт исенә төшкән. Комиссия сайланган иде бит. Иске протоколларны актарып карасалар, чынлап та 3 кешелек комиссия сайланган булган икән. Ләкин комиссиянең бер члены инде үлгән, икенчесе картайып пенсиягә чыккан, ә өченчесе үлмәгәндә пенсиягә дә чыкмаган. Тик үзенә шундый эш кушылган булуны бөтенләй хәтерләми икән. Нихәтлегенә исенә төшерергә азапланып карамадылар, теге күзләрен түшәмгә күтәреп,
башын кашып турды да: "Юк, иптәшләр, хәтерләмим", диде. Хәтерләмәү дә гаҗәп түгел. Аннан бирле 5 былтыр үткән бит инде. Нишләмәк кирәк? Тагын җыелыш сидилар. Иптәш Фәләнов урынына калган Түбәнов доклад ясады. Ул яңа кеше буларак мәсьәләне өр-яңадан үткен пычмагы белән китереп куйды. Янәсе, ташны алып ыргыта алсак, бик файдалы эш эшләгән булыр идек. Хәлдән тайганчы, арып егылганчы фикер алышу барды. Резолюция стасы инде бик картайган булса да, әле пенсиягә чыкмаган икән. Резолюцияне ул язды. Дөресрәге, иске җыелышларда кабул ителгән резолюцияләрнең берсен күчереп алды. Менә инде яңа резолюция пунктлап кабул ителеп бетә язды. Шул вакытны оешмага яңарак килгән иптәшләрнең берсе урыннан торды да: "Рөхсәт итегез", диде. Аңа рөхсәт иттеләр. "Ташны алып ташлауны миңа кушыгыз", диде бу кеше. Җыелыш аптырап китте. Ничек була инде бу? Монда 25 пунктлы резолюция кабул ителеп бетеп барганда, ул сикереп тора да: "Миңа кушыгыз", ди. Бер ялгызы. Резолюциясез, комиссиясез. Шулай да үзе теләп сорагач, тапшырырга булдылар. Икенче көнне иртә белән бу кеше теге таш катына барды. Яңгыр астында, кар, җил астында шул гомердән бирле ята-ята, таш инде берничә кисәккә тетелгән иде. Бу кеше кисәкләрнең берничәсен уңга алып атты, икенчеләрен сулга тондырды. Калганнарын аяк белән тибеп, кайсын кая таратып ташлады да кайтып китте. Юлда тик тузан гына өелеп калды. Анысы да озакланмыйча җил белән очып бетте. Юл өсте тап-такыр булып калды.